Орышча районының Кушлауыч авылы бу Габдулла Тукай тәүге адымнарын шушында ясый. Тукайның туган йорты негезе зур урынны алып тора. Мөхәммәд Гариф мулла әтисе Мөхәммәд Галим йортыннан шушы урынга башка чыгып йорт салган һәм анан ике никахыннан 3 баласы, улы Мөхәммәд Шәриф, кызы Биби Газизә һәм булачак шагыйрь Габдуллажан дөньяга аваз салган. Кушлауыч авылында урнашкан әлеге музейда һәр экспонат, һәр бүлмәдә Тукай тормышы белән якындан танышырга мөмкин. Бердә иң кадерле экспонат ул менә шушы 3 тәлинкә белән бер чәйнек, ул махсус пыяла эчендә саклана. Ләйлә ханым, әйтеп китсәгез, менә Габдулла Тукай шушы тәлинкәләрдән ашаган дип әйтергә мөмкинме? Әйе, мөмкин. Тукайның әнисе Биби Мәмдүдә 1888 елның декабрь аенда кияүгә китә һәм кечкенә улын Кушлавычта ярлы гына Фәкыйрә Шәрифә исемле карчыкта калдырып тора. Менә бу шушы 3 тәлинкә белән чәйнекне дә ул вакытта ул Кушлавычта шушы әбидә калдыра. Оннан соң бәләкәй Габдулланы әнисе үз янына ала. Тик ана назында озак яши алмый ятим кала. Язмыш аны кулдан кулга, йорттан йортка йөртә башлый. Габдулла Тукай 1886 елдан 1888 елга кадәр 1890 елда һәм 1892 елдан 93 елга кадәр һәм шулай ук авырган вакытта дәваланырга 1911 елдан 1912 елга кадәр шушы нигезгә кайтып яшәгән. Монда хәзер йорт башка, авылның мәчете Тукай чорындагы. Нәкъ Казан артында бардыр бер авыл Кырлай диләр. Җырлаганда көй өчен тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне әзмәс тырмалап, чәчкән идем, урган идем. Кырлай авылы иң элек минем дөньяга күзем ачылган урыным дип искә алган Габдулла Тукай. Кырлайда Габдулла беренче тапкыр Шүрәле һәм Суанасы турында ишетә. Монда урман авылга бик якын килеп җиткән була. Һәм балалар кача-кача уйнаганда инде шунда күрәсең урманга кирип китәләр. Һәм уллар аларны куркытыр өчен менә Шүрәле Суанасын уйлап тапканнар. Менә кая ала Кырлайда Суанасы һәм Шүрәле поэмалары нигезләрен ала. Кырлайданың иң бәхетле чоры балачак узган Сәгъди абзый йорты истәлекле урыннардан санала. Biz менә хәзер кичкенә Тукайыбыз йөргән сукмаклардан барабыз. Шушы йортта Сәгъди абзый йортында Тукай 6 яшьтән 9 яшькә кадәр яши. Үзенең исемдә калганнар әсәрендә инде ул шушы Сәгъди абзый йортында яшәгән вакытын бик яхшы итеп, бик уңай яктан хатирәләр белән искә ала. Беренче тапкырымда килгәч мин туйганчы ипи яшадым, катык эчтем, бәрәңге ашадым дип искә ала. 1894 елда Габдулла Тукайны Кырлайдан Уральскига алып китәләр. Анда шагыйрьне бөтенләй башка мөхит, яңа тормыш көтә. Орышча районыннан Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.